Сәлам дуслар, сезнең белән Гаяз абый, бу гади математика сәхифәсе. Бүген біз сезнең белән менталь арифметика белән танышуны башлыйбыз. Менталь арифметиканы өйрәнер өчен безгә менә мондый инструмент кирәк. Аның исеме сарабан, ләкин без аны абакус дип атарга ияләшкәнбез. Ул берничә өлештән тора. Агач рамка, ягъни агач кыса, берничә вертикаль багана һәм бердән-бер горизонталь багана, шулай ук бик күп төймәләр. Игътибар итсәгез, горизонталь багана төймәләрне ике төркемгә аера. Шуңа күрә ул төймәләрнең исемнәре аерылалар. Астагы төймәләрне без җир төймәләре, өстәгеләрен күк төймәсе дип атыйбыз. Абакус ярдәмендә ничек санап буласың? Моның өчен безгә төймәләрне горизонталь баганага якынайтырга кирәк. Әгәр дә без бер җир төймәсен өскә күтәрсәк, безнең абакуста бер саны барлыкка килә. Әгәр дә без аның янына тагын бер җир төймәсен күтәрсәк, безнең инде абакуста 2 саны. Шулай итеп, 1дән алып 4кә кадәр саннарны без җир төймәләре ярдәмендә ясый алабыз. 3 һәм 4. Абакуста ничек итеп 5 санын ясап буласың? Бер яктан 1, 2, 3, 4, 5 дип әйтәсеп килә. Ләкин ул алай түгел. Күк төймәсе ул үзе 5 җир төймәсенә тиң. Ягъни bir күк төймәсен куллансак, безнең абакуста инде 5 саны барлыкка килә. Шулай ук 6, 7, 8, 9 саннарын ясар өчен безгә күк төймәсенең ярдәме кирәк. 6 саны ул 5кә 1-не кушсак, безнең 6 саны килеп чыга. 7 саны ясар өчен біз 5кә 2-не кушырга тиеш, 8 саны өчен 3-не кушабыз, 9 саны өчен 4-не кушабыз. Моның белән безнең дәрес тамам. Лайк куйгыз, каналга язылыгыз һәм киләсе очрашуларга кадәр.